Хәйерле шеферден алыклар студияда Миндей Мавзалова бүгінгі шығарылышты. Техникан язға әзірме? Хужалықларын язғы қырышларына әзірлігін махсус комиссия бәяледі. Электр энергиясын сәплеуші яңа буын интеллектуал жиһазлар орнаштырыла. Ақыллы счетчиктің үстінлігі неде? Спартакиада девам ете, yüzü һәм биатлон ярышларынан біздің репортаж. Хәзер әлге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. 2022 елның 13 марты бердәм тавыш бирү көне иде. Бу көнне Татарстан Республикасы авыл җирлегенең вәкиллекле органына депутатлар сайлау узды. Безнең районда сайлаулар Мөслим авыл җирлегендә 1 санлы бакча сайлау округы буенча үтте. 13 март көнне Мөслим авыл җирлегенең вәкиллекле органына сайлаулар үтте. Сайлаулар 1 санлы бакча сайлау округы буенча узды. Тавыш бирүдә район үзәгенең кооператив бакча урамнарында һәм Пушкин урамындагы 1 йорттан 31 йортка кадәр яшәүчеләр катнашты. Өстәмә сайлаулар 1 санлы бакча сайлау участогында үткәрелә. Әлеге участокта бу минутларда сайлаучыларның активлыгы күзәтелә. Сайлаучыларыбыз килеп кандидатларга үзләренең тавышларын бирәләр. Әлеге округта 3 кандидат теркәлгән. Алар бердәм Россия, ЛДПР һәм Справедливая Россия саяси партияларыннан тәкъдим ителделәр. Сайлау участогында 566 сайлаучы теркәлгән иде. Иртәнге сәгать 10-га 130 райондашыбыз гражданлык бурычын үтәргә өлгерде. Biz endi bugün Müslim rayonunun yerlerinde deputatlar sayılıyoruz. Aytırga kerak deputatlar saylanıp halk için bütün kişilerin berip işlerler dep oylayman endi. Aldığı günlerde alarga oңuшлар. Selametlik dileyim. Yaxşı gana işler beyassın. Aldığı günlerde de biz Türkiye yaڭalıklar yaxşı yakanalısın dediğinde. Şuna göre sayılarak geldik. Yana başlıkta bizge yaxşılıktan yasasını gideriz. Сайлау участогында җәмәгать күзәтүчеләр эшләде. 18 яшы тулып сайлауларда беренче тапкыр катнашучыларга бүләкләр дә әзерләнгән иде. Сайлаучыларыбыз бик актив катнаша, менә күреп торасыз, киләләр, салкын булуына карамастан. Беренче сайлаучыларыбызга 18 яшь тулып сайлаучы беренче килгәннәргә безнең бүләкләребез дә бар. 6 кеше аларның безнең бүгенге көндә. Әлеге сайлауларда сайлаучыларның хукуклары саклануны, сайлау турындагы законнарның үтәлешенә бәйсез контроль кешеләре буларак без бу сайлауларда катнашабыз. Уңышлы сайлаулар булсын һәм инде районыбызның матур үсешендә әлеге сайлауларның нәтиҗәсе уңай чагылышлапсын. Сайлауларда 566 сайлаучының 79,3% катнашты, шуларның 97,1% Альберт Хужин өчен тавыш бирде. Римма Авзалова, Динар Нураддинов, Мөслим телевидениесе. Көннәр узыная, календарь язусын гамәлдә дә сиздерә башлады. Интенсив төстә җылыта башласа, язгы кырышларына да ерак калмый. Районның авыл хуҗалыгы формированиелары язга әзерме? Техника ни хәлдә? Хуҗалыкларның язгы кырышларына әзерлеген махсус комиссия бәяләде. Техникларның язгы әзерлеге бүген мөһим мәсьәләләрнең берсе. Тулайым алганда язгы кырышларына әзерлекне комиссия уңай бәяләде. Һәр хуҗалык сыйфатлы, корылыкка чыдамлылык, ташланмалы бәядән явылык майлау материаллары белән җитәрлек тәэмин ителгән. Язгы чәчүгә хәзерге вакытта әзерлек 100%. Бүтән техникалар каралган. Остались только пусконаладочные моментлар инде. Семиналар хәзерге вакытта кайтып бетте. Ошлама полный тупланды. Аллага шөкер, техникалар әзер. Семиналар кайтып тора, ошлама кайтты, менә җитәрлек кайтты. Аллага шөкер, бүтәнәй бер җитә. Погодадан килсен, погода килсен, самое главное шунсы безгә. Погода булса була, ипи дә була. Механизаторларны эшкә алдык инде. Әзерлек бара полный. Шушы көннәрдә семена ташый башлыйбыз. Үзебезнең семенный заводтан 2000 гектар арпа чәчәкбез һәм 3097 гектар язгы бодай. Кыскасы көннәр җылыту белән район игенчеләре кырга чыгарга әзер. Әйүпов хуҗалыгында да эшләр оешкан. Җитәкченең үз эшчеләрен кайгыртуы, хезмәт хакын вакытында биреп, эш шартларын яхшыртуы хуҗалыкта булган кадрларның таркалмавына китергән. Техникаларыбызны да ясап бетердек. Чәчүгә әзер барса да 1300 тирәсе чәчәбез быел, арпа, бодай. Көзгә бодай чәчелгән 193 гектар. Нәһәр башламалар кайтара башлады, да берниләр. Берүче дә кайтса, все булды. Техника җитәрлек, ортагы белән. Быел да яңа ниләр алдык, менә культиваторлар агромастердан алдык.
Мен сельхоз тарафынан келген комиссия белән районда әзерлекне тикшерәбез. Бу көндә инде безнең әзерлеккә килгәндә техника ремонты тракторларга килгәндә безнең тракторлар 95%-ка уже әзер. Бу көндә инде зур проблемалар юк, запчастлар бар. Шушы атнаган көн эчендә аларны да ясап бетерәләр. Тагылма коралларга килгәндә инде безнең 100% әзер, тырмалар әзер, күлтиләр әзер. Сәскечләр дә 100% әзер. Мөслим районында барса да бүгенге көнне әйтергә кирәк, әзерлек бар. Аны инде башка эш дәврендә килеп чыгыр, но аларны ярып чыгарга әзерләр дип әйтәсем килә. Барлык хуҗалыклар да язгы чәчүгә зур оешканлык белән килә. Эшче кулларда кытлык булмагач, һәрбер җирдә эшләр үз вакытында һәм сыйфатлы итеп башкарыла. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Митрәй авылы аксакалы Мирзанур Галимовка 90 яшь тулды. Гомере буе мәгариф өлкәсендә хезмәт куйган Мирзанур абый район җитәкчелегенең һәм хезмәттәшләренең дә тәбрикләүләрен кабул итте. Шул хакта алдагы сюжетта. Мирзанур Галимовның 12 мартта туган көне юбилейр быел 90-нчы язын каршы ала. Райондашыбыз бу көнне бик күп котлау һәм тәбрикләүләр кабул итеп алды. Район җитәкчелеге Мирзанур агага ил җитәкчелегенең котлау адресын җиткерде. Ваш трудовой жизненный путь, любовь к родине и вера в правое дело всегда будут служить примером для молодежи, для всех нас. Желаю вам здоровья и бодрости духа. Президент Российской Федерации Владимир Путин дип менә үз кулы белән кул куйган шундый грамотаны рөхсәт итегез сезгә тапшырып. Миргалим абый бу йортта 6-нчы буын гомер итүче кеше. Ата-бабасы, бабаларының бабалары да шушы нигездә яшәгән көн күргән. Балачагым яшь-үсмер чакка карый күңеллерәк узды Мирзанур абый. Мен 12 яшьтә колхозга эшли башладым. Кыш көне күл җыядырык, тавык тизәге җыядырык. Һәр атнада ат җигеп бирәләр иде, без отряд белән чыгадырык. Җәй көне тавытадык. Аннан соң инде хәлләнә башлагач, пешән ташуда ат белән эшләдем мин. 43 елның 33 елын мәктәп директоры. Шушы мәктәптә генә. 8 яшьтән, берсен әйткән, 8 яшьтә бабай сугышка китеп вафат булган. Бер ират булып гаиләдә тормыш кичергән кеше. Авылга балалар, яшьләр тәрбияләвенә керткән эше бик зур. Без аны хөрмәт итәбез, шуңа күрә шулай безнең арада матур итеп кенә яшәсен иде әле. Әтиләр сугышка киткәч 6 бала белән калган әнисенә бик авырга туры килгәнен. Тырышып көн күргәннәрен дә онытмый Мирзанур абый. Кулыннан эш төшмәгәнгә, тырыш хезмәт белән көн иткәнгә бүген дә егетләрчә ыспай һәм яшь күңелле ул. Актив яшәргә кирәк. Кеше белән аралашып, кешеләргә мөнәсәбәтең яхшы булып, аларны хөрмәт итеп. Икенчесе спорт белән шөгыльләндем мин. Минем байтак төр спорт буенча разрядларым бар. Йөгерү буенча 3-нче, штанга буенча 2-нче, йөзү буенча 3-нче, хатының сине хөрмәт итсен. Менә шул вакытта ират озак яши. Төрле вакыт була, төрле вакыт. Шалтырамыйча гына тормыйсың инде. Озакка сузмаска кирәк үпкә сапканы. Кайсаң алдан индеше. Минем эшчелегем юк алай. Сырада индешмичә түзәлми. Мен бу гаиләгә 87нче елда килен булып төштем. Бик акыллы гаилә. Әти безнең бер вакытта да тәмәке тартмады. Үрнәк әти булды. Безгә бик нык ярдәм итте. Менә хәзерге көндә дә 90 яшын тутыра, Аллага шөкер. 8 яшиләр алар әни белән. Һәр вакытта бер-берсенә ярдәмләшеп, матур иттереп. Мирзанур абый фидакар хезмәте өчен РСФСРның мәгариф отличнигы һәм Татарстанның ат казанган укытучысы исемнәренә лаек. Юбилей көнендә Мирзанур абыйны мәгариф идарәсе дә тәбрик итте. Безнең аксакалыбыз мәгариф өлкәсендәге безнең өчен һәр вакыт үрнәк булган Мирзанур абыйны олуг юбилее белән котларга дип килдек. Без чынлап торып аны хөрмәт итәбез, яратабыз, исән-сау булып 8 яшәвен телибез. Гомер юлларыгыз узын булсын Мирзанур ага. Ныклы сәламәтлек телибез сезгә. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Районда акыллы счетчиклар куела башлады. Бу эш 2019 елда башланган иде. Электр энергиясын исәпләүче яңа буын интеллектуаль җиһазлар һәр йортка урнаштырыла. Аларның өстенлеге нәрсәдә? Шул хакта алдагы сюжетта. Акыллы счетчик ул мәгълүматларны тапшыручы яңа буын исәпләү җиһазы. Акыллы счетчикларның төп бурычы кулланылган электр энергиясе турындагы мәгълүматларны кулланучыдан энергияны бирүчегә җиткерү.
Акыллы счетчикларны без планлы рәвештә куябыз. Бүген Мәләтамак авыл җирлегендә 20 дәнә урнаштырдык. Бу счетчиклар халыкка ошый, алга табара дәвам итәбез. Минем счетчикларым бик югарыда, түшәмдәге. Шуңа күрә бу счетчикларны куйсагыз, миңа бик җиңел булыр алабызса. Рәхмәт җавсын, шундый җиңеллек эшләгәнегезгә безгә. Энергия кулланучылар әлеге счетчикларны урнаштырган һәм аларга хезмәт күрсәткән өчен түләмиләр. Электр челтәрләре барлык чыгымнарны үз өстенә ала. Яңа счетчикларны урнаштырганнан соң кулланучыга ай саен күрсәткечләрне язып алып тапшырырга кирәк түгел. Булар барысы да автомат рәвештә эшләнә. Бер точка булса, бер счетчикында куела. Кешенең 2 счетчик булырга да может 2 точка, 3 точка. Кирәк дөрес счетлыйлар. Теге класс точности әйбәтрәк аларның теге более теге җайлы. Үзе җибәрә. Кешегә карыйсы юк. Моны чыгып карыйсы да юк диделәр. Шуннан нигә интернет аша гына түлисе диделәр. Апа шул язган язудан гына түлә, артыгында кимендә түләмә диделәр. Шуны аңлаттылар. Рәхмәт милләргә. Рәхмәт. Безнең счетчиклар, иске счетчиклар алыштырылырга тиеш иде. Менә бушка килделәр дә рәхәтләндереп алыштырып киттеләр. Егетләргә дә рәхмәт. Яңа җиһазлар теләсә нинди һава шартларында да эшли ала. Акыллы счетчик махсус щитка урнаштырыла. Күрсәткечләр автомат рәвештә алына һәм айның 25-26 числоларында Татэнергосбыт акционерлык җәмгыятенә тапшырыла. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Мөслим мөхтәсибәте райондашларыбызның рухи әхлакый дөньясын байыту максатыннан төрле чаралар куллана. Әледән-әле вәгазь кичәләре, төрле бәйгеләр оештырыла, өлкәннәр һәм балалар өчен әхлак дәресләре дә үткәрелә. Шундый дәресләрнең берсе турында алдагы репортажда. Җәмигъ мәчетендә ислам беренче дәресләр исемле намазга өйрәнү курслары бара. Курслар беренче дини дәресләр буларак намазга өйрәтү максатыннан оештырылган. Инде безнең елга бер генә үтә торган проект. Шушы дәресләрдә без өйрәнәбез. Нәрсә ул ислам дине, нәрсә ул иман, өйрәнәбез намазны ничек укырга икәнлеген, ничек намазга бер әзерләнергә тиешбез. Нәрсә ул ураза, аның хөкемнәре, аның шартлары, нәрсә ул халал дигән сүз безнең бар шулай бит, бик актуаль хәзерге көндә дә бигрәк харам нәрсә ул һәм анарга нинди эшләр гамәлләр кертелгән. Шулай ук хаҗ мәсьәләләре, закат мәсьәләләре менә шушы 5 дәрестә без инде аны үзенә күрә аңлаешлы, җиткезерлек, җиңел форматта җиткезергә тырышабыз. Курслар атна сайын якшәмбе көнне үткәрелә. 13 март көнне 2нче дәрес узды. Дәрес намазга, тәһарәт һәм гыселгә кагылышлы мәсьәләләр турында иде. Укучылар тәһарәт алу тәртибе белән таныштылар, Сәнә, Кәүсәр, Ихлас сүрәләрен өйрәнделәр. Этот проект вообще был основан для того, чтобы вот люди, которые проходят возле мечети и всегда задаются вопросом, а кто там, что там вообще, как это религия, как вообще, что такое ислам в целом, почему, например, Аллах допускают войны. Вот такими вопросами, кто задается, они, как правило, стесняются зайти в мечеть и спросить эти вопросы. Вот этот проект, он раскрыть вот эти все насущие вопросы для тех, кто интересуется. Алдагы дәресләрдә намазның ичке шартларын, намаз төрләрен, фарыз белән сөннәт аермасын һәм башкаларны өйрәтү күздә тотыла. Мөслим мөхтәсибәте райондашларыбызның рухи әхлакый дөньясын байыту максатыннан төрле чаралар куллана. Әледән-әле вәгазь кичәләре, төрле бәйгеләр дә оештырыла. 20 март көтелә балалар өчен Коръән ярышы, шуның өчен дә рәхим итеп көтеп калабыз. 24 март безнең булачак Алла теләсә мәчетебездә вәгазь кичәсе. Һәм 2 апрель Алла теләсә инде без сезнең белән барыбыз да инде ниятлибез. Ураза аена, Рамазан аена аяк басырга. Һәм инде шу Рамазан айларында безнең әлбәттә ки бик тә үзенчәлекле булыр дип көтеләбез бу елны, чөнки ифтар урыннары безнең күчәчәк. Теге елны мизгелдә үткәрә иде, бу ел инде Алла теләсә ифтарларыбызны безнең хәләл үзәктә үткәрә торган булабыз. Мөхтәсибәт социаль төркемнәрдә дә эшли. Мөхтәсибәттең аккаунтларында төрле чаралардан туры эфирларны да карарга була. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Районыбызда сәламәт яшәү рәвешенә зур игътибар бирелә. Традициягә әйләнгән чара район оешма предприятиеләре һәм авыл җирлекләре арасында 32нче кышкы спартакиада бара. Спартакиада кысаларында узган шимбәдә йөзү ярышлары узды. Спартакиада кысаларында оештырылган йөзү ярышларында оешма предприятиеләрнең сүлпәнлеге күзгә ташланды. Катнашучы командалар саны аз иде. Безнең инде бүген чираттагы ярышлар үтте. Белгәнегезчә безнең бүген йөзүе. Ләкин ни кызганыч, безнең елдан ел катнашучылар саны кими. Мәсәлән, безнең организациялар арасында барлык катнашты 5 команда. Катнашканнарга зур рәхмәт әлбәттә. Авыл җирлекләрендә 10 команда.
Yüzü yarışında Oğul Жерлектер arasında birinci orunna Bereşbaş komandası oldu. Yoğavusu Oğul Жерлеги ikinci, Ulu Şokmak Oğul Жерлеги üçüncü orunga çıktı. Uyuşma предприятиялар arasında rayon üzerindeki mekteplerinin jıyılma komandasına tengler bulmadı. Bunga yarışlarda biz birinci orunni yolladık. Oldağı yarışlarda da sınatmaskaydı. Rayondaşlarımız Müslüm'de 2 baseyn işlep tura. Barlık mümkünlükler de tudurulgan. Kiligiz rahatlanıp yüzügüz. Belki şapkanlık su kırem, su yüzürge aratam. Özümün balalarını da su kırga ürettim. Selametlik kitire ol, nık rahat. Jol itakışı su kırgaçtın, selametlerine maturaya hal ola. Qatnaşuşlar sonu az bulğaç beygi sanavlı minutlar içinde tügəlləndi. Жеңүүчү командаларга мактоо грамоталары һәм медальләр тапшырылды. Лилия Шаймиева, Динар Минхажев, Müslüm телевидениесі. 13 март күні биатлон ярышлары узды. Иң элек чаңгы юлына Ауыл җирлекләре командалары басты. Ауыл җирлекләре арасында җиңүчеләр билгеләнгәннән соң оешма предприятиеләр җитезлектә һәм төгәллектә ярышты. Ярышларда катнашучылар 450 метр дистанцияны чаңгыда үтеп баскан килеш 5 мишенега атарга тиеш иде. Авыл җирлекләре арасында ярышлар 3 забегта оештырылды. Көн суык булу сәбәпле без инде әз кичектердек. Сәгать 10-да башладык. 12 авыл җирлеге килде, заявка бирде. Һәрбер авыл җирлегендә катнаша 4 кеше, 2 кыз, 2 малай. Забегларда инде 4 команда, 3 забег булачак инде. Әле пока лидерларын әйтеп булмый, бөтенесе дә яхшы шулар. Атулар да әйбәт. Төбән табын авыл җирлеге беренче урынга чыкты, Мәтрәй авыл җирлеге икенче, Вәрешбаш авыл җирлеге өченче урында калды. Оешма предприятиеләр арасында Үзә хастахана командасы җиңү яулады. Икенче урынны мәктәпләрнең җыелма командасы алды. Район советы һәм башкарма комитеты өченче урынга чыкты. Усы авыл җирлеге быелгы кышкы спартакиадада елдагыча актив катнашып килә. Бар уеннарга да катнаштык. Үзебезнең җирлектә яшәгән 18 яше тулган спортсменнарыбыз белән, авыл спортсменнары белән мин аларның барсына да иң беренче чиратта шуларга рәхмәтлемен. Кайда яшәсәләр дә, кайда эшләсәләр дә шәһәрләрдән күненә кайттылар. Безне поддержать итеп торалар. Спартакиаданың гомуми нәтиҗәләре буенча оешмалар арасында мәктәпләрнең җыелма командасы алда бара. Район советы һәм башкарма комитеты командасы икенче, хастахана өченче урында. Авыл җирлекләре арасында Вәрешбаш авыл җирлеге беренчелекне бирми, Яңавысы икенче, Мәтрәй өченче урынга чыкты. Bu 2022 елның спартакиадасына бик теләп катнашабыз. Бүтән җирлегебез белән җанып торабыз, Аллага шөкер. Әле беренчелекне биргән юк. Бирмәсбез дә дип уйлыйбыз. Мин бүген шушы ярышны карарга чыктым. Спортны бик яратам. Үзем дә спорт белән шөгыльләнәм. Менә ярышларга кул көрәштерүгә катнаштым. Кулым авырты да бүген менә чаңгы ярышына катнаша алмадым инде. Барлык катнашучыларга сәламәтлек, сихәтлек телим, урыннар алсыннар. Спартакиада кысаларында узучы ярышлар тәртибенә үзгәрешләр кертелде. Бу атнада шимбә көнне хатын-кызлар арасында волейбол ярышлары оештырыла. Якшәмбе көнне командалар көрәш һәм канат тартуда көч сынашачаклар. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Müslüm телевидениесе. Балалар да спортта чыныга. Узган атнада мәктәп волейбол лигасы ярышлары үтте. Җирлегебездә ярышлар быел 3нче мәртәбә оештырылды. Мәктәп волейбол лигасында бары тик мәктәп укучылары гына катнаша. Уйнарга теләк белдерүчеләр саны елдан-ел арта баруы да сөенечле. Ник дигәндә волейбол һәркем катнаша алырдай спорт төре. Алга таба бу спорт төрен югарырак дәрәҗәдә үстерүдә күздә тотыла. Бу ярышта барлыгы катнашалар безнең 10 команда. Бүген җегетләр уйный. Икенче атнада инде без планлаштырабыз кызлар ярыш, кызлар уйнаячак. Шушы ярышларда җиңгән команда инде безнең барачак республика зона ярышларына. Былтыр безнең спортчылар Ознакай шәһәрендә узган зона ярышларында катнашты. Лицей командасы чемпион калып, финалда беренче бишлеккә кергән иде. Районда волейбол бүгендә үсеше бик яхшы дип әйтергә була. Безнең менә җегетләребез былтыр чемпион калдылар. Кызларыбыз 3нче урында калдылар. Шуңа безнең районда волейбол төре белән шуларга бөтен усыбызлар создавать ителгән. Бүгендә безнең волейбол үсеште. Волейбол уйнарга бик яратам. Күптән шөгыльләнәм. Бүген килдек ярышка беренче урын артыннан мәктәп белән. Я приехал с деревни Большой Чекмак, занимаюсь волейболом уже целый год. После просмотра аниме начал заниматься. А сейчас получается потихоньку играть.
Мәктәп волейбол лигасы проекты белән кызыксынучы субъектларга хөкүмәт ярдәм күрсәтә. Спортчыларыбызга махсус формалар, туплар бүләк итеп бирелде. Мондый ярышлар яшьләрдә спортка мәхәббәт уятып, һәм аларны сәламәтләндереп кенә калмый, ватан пәрвәрлек тә тәрбияли. Чөнки алар үзләренең мәктәбе, сыйныфы, районы өчен көрәшәләр. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар алда сезнең иманыбызга кайтып тапшыру вакыты. Бездән аерылмагыз, исән-имин булыгыз.